Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Saklarmın seni көңілімді, сағынуларыма түріп. Ойланып алыңыз әлі, hürmetli televizor қараушыларыбыз. Кім мұңынан бұл, кім жырынан? Сіз fikir йөгертә тұрған арада, мен инде иғлан етәргә әзірмін. Жидеген шишмә, үтті дә кетті яшьлегем. Әнкәй, рәхмәт сиңа. Бу һәм башка бик күп танылган популяр җырлар белән Башкортстаныбыз тамашачысына үз булып киткән халыкчан, моң алиһәсе ул Татарстанның халык артисты Зөһрә Сәхәбиева. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм мин аның авторы Зифа Нагаева. Сезгә кайнар сәламнәр юллыймын Казан шәһәреннән, Зөһрә апа, Хәйдәр абыйның йорт иленнән. Исәннәрмесез, Зөһрә апа? İsəmisiz, sağmısız, Əssəlamu aleykum. Ufa tiklі yırak жерден bizning bilan ko'rishir uchun kelganingiz uchun shu qadar zo'r rahmatlarimni o'qiyim. Alloh rahmatlari tushsin. Sarman kızısız. Sarman yaklarından bir köp motor şahıslar çıkan, büyük jırçılar bergen il. Butalıp gitmeysizmiz. İki Zühre, İlham abi. Әллә инде һаман сайын bir-birigез белән матур аралашып, bir-birigезнең иҗатына сөенеп, гомер сөрәсезме? Biz Sarman көйләрен җырлап, моңаеп үскән кешеләр инде. İlham abiдан үрнәк алып, аның җырлавына гашыйк булып, ул безнең яктан дип горурланып, бездән дә шулай сәнгать кешеләре булсак идек дип үскән без барыбызда. Зөһрә дә, мин дә, Гөлдәния бар әле безнең, Хуҗина бар, Алсу Хуҗина, Илүсә Хуҗина бар. Тагын үсеп килүчеләребез бар әле безнең анда. Әле танышырсыз иншалла. Менә Сарман якларын барлыган вакытта Зөһрә апа сөйләп торганда мин кичкенә шагын ничектер күз алдына китердем. Йөгереп йөргән авыл урамнарында Зөһрә апа беләсезме? Кибеткә хәтта барганда җырламаса, без сиңа бер әйбер дә бирмибез дип әйткәннәре булган. Беренче Зөһрә апаның сәхнәсе ул сики булган хәтта. Ансында берникадәр хәбәрдармын дип әйтәсе килә. Үзеннән сорашыйк әле үзе бар чакта. Ничек хәтерлисез шул вакытларны? Хәтерлим, менә сугыштан соң минем әтием сугышта 4 ел сугышып, биртелеп, яраланып кайтканнан соң күпме еллар әле аңа кирәк булган кеше булырга, яраларын төзәтергә. Шуннан соң инде мин һич уйламаганда, алар шактый олы яшьтә булган инде әти белән ул вакытта мин дөньяга килгәнмен. Мин хәтерлим кичкенә чагымны, бәләкәй генә өй иде. Мине нишләптер идәнгә төшермиләр иде. Идән салкын булгандыр инде. Мин сәкедә утырадыр гел. Кәҗә бәрәннәре, сарык бәрәннәре сикереп менәләр кыш көне минем янга. Менә шулай трәбәй хәтерлим, шул күрше апалар кергәндә мине җырлаталар иде, нишләптер. Мин аларга каян ишетеп тор инде, апаларымнан инде әлбәттә. Җырлап бирә идем белгәннәремне. Көйе белән җырлый бит, көйе белән җырлый диләр. Мәйдән нәрсә микән соң ул көй дип уйлыйдыр мин үземне. Көй дигән сүзне аңламый идем. Шулай булды, Аллага шөкер. Менә чынлап та кибеткә барганда ниндидер әйбер алырга барып була бит инде. Шунда башта җырлатып карый идиләрме? Безнең авылның кибете, ул магазины лавка дип йөриләр иде. Кичкенә генә иде, ул 4-5 кеше керсә, бүтән кеше сыймый иде анда. Менә әним ияртеп анда алып бара башлагач, анда да. Башта җырла, аннары менә бирербез әйбер. Җырламыйча бирмим дип сатучы апа. Менә шулай итеп алар минем күңелемне үстергәннәр. Күрше апалар да, сатучы апалар да.
авыл халкы һәм бу авылда билгеле генә булган матур гаиләдә тәрбия алгансыз 5 бала, без әнкәйнең 5 баласы идек дип җырланган җыр. Ул фақат без яшьрәк чакта тыңлаганда үзе үскән табигый халәте дип уйлый да белмәгәнбез. Әле мин белешмәләр ала, сез чынлап да 5 бала үскәнсез, шулаймы, Зөһрә апа? Без 5 кыз үстек, бер йодрык җырдагыча. Әлбәттә, минем әнкәй дигән җырга игътибар итүем, тукталуым да шушы безнең 5 кыз үсүебез аңа этәргеч биргәндер дип уйлыйм. Ул миңа бик ошады. Без 5 бала идек, бер йодрык. Шулай, без дә шулай. Башкортстанның радио дулкыннарында, зәңгәр экраннарында һәр даим яңгырашта бик озак еллар булып торды. Бу җыр әлдә аны оныталмыйлар. Инде үсеп җиткәч, яшьлек вакытлары, матур вакытлары һәркем каядыр китеп белем алу өстендә. Мин уйламаганда идем, хәтта Зөһрә Сахабиева инде шәхсән аны бөтен кеше дә уйларга, бүгенге күзлектән караганда җырчы булырга ниятли дип уйлар идек, ләкин дә Зөһрә апа киткән медицина юлы белән. Урманда җиләк җыяммы, утын ташыйммы, һәр вакыт җырлаганымны гына хәтерлим мин. Җырламыйча мин яши алмый идем. Әмма мин бик яраттым үзебезнең авылдагы фельдшерны. Фельдшер апабызны, аның ак халат киеп чирләгәндә килүләре, ул киткәч инде карап, шул мизгелдә үк тереләсең, ул миңа бер фәрештә кебек тоела иде. Ана үсә төшкәч инде мин аңа тагын да ныграк аң белән карадым, әти-әни олы яшьтә. Мин иң кечкенә бала, төпчек бала, ата-ананы карарга тиеш дигән язылмаган закон бар иде элек. Мин дә шулай аңлыйдым аны, апалар бер-бер артлы кияүгә чыгып киттеләр, тормыш кордылар, мин бер үзем калдым. Мин әти белән әнине тәрбияләргә тиеш дигән шушы максат һәм шушы бурычым бар дип тойдым да, мин Казанга медицина училищесына килдем. Үз ягыбызга кайтып, эшләп, әтием белән әниемә якын булырмын дип. Шундагы тирә-яктагы бөтен якын булган кешеләрне күңел белән генә түгел, җан белән бүгенге көнне дәвалаучы Зөһрә апа, менә ул икесе бердәй булган бит сезнең язмышта медицина һәм җыр, шулай бит. Инде шуннан соң әле бер аралык ничектер консерваториягә керү теләгендә конкурсларда катнашканда, матур итеп җырлап торгандан ниндидер 3нче куплетта тавыш утырды дип, ниндидер язмаларда укыдым хәтта. Мин медицина училищесында укыган вакытта, ул вакытта бик көчле иде медицина училищесы. Бик көчле укытучылар укыта иде, бигрәк фельдшерларны. Мин Дербышка бистәсендәге, Дәрвишләр бистәсендәге Сәйдгалиев исемендәге мәдәният йортында татар коллективы бар иде. Җырламыйча яши алмагач, мине апам шунда алып барды. Шунда Рәис абый мине кабул итте. Мин ул вакытта халык көйләре җырлап күрсәттем аңа, Музафаровның туган ягын, Сәйдәшевнең хуш авылымын, һәм ул мине бер сүз алды. Туган тел, иматур тел, әткәмен кемнең теле, дөньяда күп нәрсә Әтием әнем риза түгел иде бит. Әтием минем гомумән сәхнә юлына кирип китүемә каршы иде. Шегәм тормышы ул кызым. Гаилә дә төзи алмыйлар алар, гел юлда алар. Былай җырлау гөнаһ түгел кызым, моң пәйгамбәрләрдән калган дип. Ул миңа гел әйтә килде, теләмәде мине сәхнәгә китүемне. Мин аларга әйтмичә генә әзерләү курсына кирдем. Шуннан инде бу вакыт аралыгында 2 ел әзерләү дәвамында
Зөһрәпаның шешәк кебек шагы, янып торган шагы, егетләрдә күз төшереп торган шак, шул вакыт арада берәү бит. Бүген әгәр параллель рәвештә без үзебезнең янда Хәйдәр абыйны күрмәсәк, туймасак, мин менә йортыгызга килеп кергәч, шундый зур бөек сүз әйттегез, Зөһрәпа. Йорт эчендә барда Хәйдәр куеп калдырганча дип, шундый изге бер нинди утрауда кебек тоям үземне. Бер изге ерак, безнең өчен бөек тәңгәлдә булган утрауда аркаларым ишеп китә үзем сөйләгән вакытта, шуңа бик горурланып әйтәсе килә. Шул вакытта беренче күз салган вакытлар Хәйдәр абыйның. Без бүген күп тапкырлар аның исемендә сезнең яктырткан тапшыруда әйтеп үтәчәкбез. Әмма ләкин шул бөтен караштырып йөргән егетләр арасыннан ничектер Хәйдәр абый үз күрелгән. Хәтердәме шул матур минутлар? Һәр минут, һәр секунд дип әйтергә кирәк, бөтенесе хәтеремдә әлбәттә. Менә кичәге кебек. Без шул бер елны укырга кергәнбез. Әзерлек бүлегенә без икәү генә узган идек, Мизәлә егете белән, Гариф исемле. Көз көне тагын бер егет пәйда булганлыгын күрдек. Озын буйлы, бүдре чәчле, шибәр, атлетический шундый осанкалы, туры баш югары шундый осанка шундый. Аны соңыннан алганнар август айындагына айрым тыңлап. Ул вакытта безнең бит инде алыштыргысыз ректор. Гомумән Татарстанда опера театры оешуда да, консерватория барлыкка килүне әйтмәмдә инде. Гомумән татар музыкаль сәнгатенең профессионал югарылыгы ул вакытларда Нәҗип Гаязович Жиһановның роле зур иде. Ул сәбәпче иде, төп сәбәпче дип әйтергә кирәк. Лидер иде. Менә ул аны үзе тыңлап, ул ректор бит инде, ничектер менә өйдә туры килгән. Хәйдәр ярып тәфтиләүне җырлап җибәргән аны кабинетында. Һәм ул вакытта бөтен нәрсә Мәскәү аша эшләнә. Мәскәү аша гына өстәмә урын бирелергә мөмкин. Мәскәү аша өстәмә урын алып Хәйдәрне алган укырга. Прощай, Казань, город мой любимый, синий простор, Волги берега. Прощай, земля, где молодость моя, лебедем нас горьким проплыла. Прощай, Казань, прощай, Казань. Кайсыгыздан беренче ышкын бөркелде? Бер-береңә карата ниндидер була бит, ерактан да энергетика дибез. Әллә инде сез инде сөйләшеп йөреш барышында бераз аралаша туйдыгызмы бер-берегезнең кешесе икәнен? Бер күрүдә гашык булдым дип әйтә алмыйм. Күренеп тора шибәр, шундый егет, искиткеч, бер күрүдә гашык булдым дип әйтә алмыйм. Менә шулай тора бара, аның холкын, фигылен күреп миндә тугандыр хисләр. Әмма минем уйлавымча Хәйдәр мине ничек өйрәнеп йөргән. Ниндирәк минем холкым, күзәтеп йөргән. Ул аны соңыннанрак әйтте. Менә ди, синең ачуыңны да китереп булмый иде, син шундый сабыр холыклы идең ди. Минем ачуымны да китерергә тырышып караган икән. Менә ул акыллырак булып чыккан әле. Алга караучырак шаткан булып чыга инде. Безнең бүлмәгә еш кына кирип йөри башлады. Кызлар әйтәләр, кем янына керә икән дип. Аннары аңлашылды инде. Кем янына керергә тырышлыгы, шулай бит. Мин авылга еш кына кайта идем. Әти, әни бит олы яшьтә булгач, көтү төшергә, бәрәң алышырга, менә шундый зур эшләр вакытында инде. Сорап китә идем укытучымнан. Төнлә әле мин медицина буенча 15-нче больница эшләдем балалар белән. Мин аны ташламадым. Мин беренчедән үземне
эшләп укымыйсы булмый иде, әти әни олы яшьтә. Мин үземне тәэмин итәргә тиеш идем. Икенчедән, мин дипломны отрабатывать итәргә тиеш идем. Элек шулай бит. Авылга кайтып китәдер идем. Бер 3-4 көн торып киләсем инде. Шулай килдем, икенче этажда вокал факультеты, безнең вокал факультеты. Борылыштан вокал укытыла торган классларга табылдым. Анда иптәш җегетләре белән бер төркем студентлар, җегетләр инде тәрәзә янында басып торалар. Шуннан Хайдар мине күреп алды да, "Кояш чыкты, ди." Кояш чыкты ди. Мин шунда аңладым инде, күңелемдә. Кояшның мәңгелеккә чыккан чагы булган Зөһрә апа. Амин дигән инде Аллаһ Тәгалә. Бер-берегезгә кояш булдыгыз бит гомер буе. Сезнең шундый матур фикерегез Сагынган булып чыккан инде. Югалткан булган минем теге киткән. Кайтып китеп торган арада югалткан булган. Шул арада сагынып өлгергән. Аннары ул вакытларда теге гөрләтеп зур туйлар да үткәрә торган заман түгел. Бу вакытны ничек хәтерлисез берләшеп киткән чак? Без авылда язылышырга булдык. Инде безне беләләр иде, радиолар аша инде популярлашып та киткән идек. Халык тыңлап. Шул язылышасы көнне жизненең кузовына менеп бастык. Хайдар белән. Безгә ул рәхәт. Җил жгырта, җылы җил, җәйге җил. Дөрешкә бардык. Апа белән жизне эштән да, кабинада барып төшсәк, иске Дөреш авылындагы авыл советы йортын гөлләр белән бизәп бетергәннәр. Теге урамнан керә торган сельсоветка хәтле булган сукмакның ике ягына гөлләр тезгәннәр, аны шуңа алып бетергәннәр, эче гөл белән тулган бик нык әзерләнгәннәр һәм бик әһәмият биргәннәр безнең шунда авыл советында язылуыбызга. Бик күңелле булган иде. Икебезгә дә бик ошады. Шул туганнар гына җыелып, күңелле генә матур итеп утырдык, араксыз нисез. Безнең әти аракны куйдырмыйдыр ул бик дини кешеләр иде. Хайдарга да аның ул гадәте ошады. Менә шулай булды безнең язылышу. Курыкмагыз кошлар күрепсез, яныгызда мин барым. Мин тимәм сезгә, фәкать сайравыгызны тыңларым. Мин тимәм сезгә, фәкать сайравыгызны тыңларым. Ничә ел барлыгы шул кадәрле матур бәхеттә яшәлде булып калды әле Зөһрә апа. 25 елга якын. 25 ел булып өлгерә. 25 ел булып өлгереп җитәрмәде. Шул урында әлбәттә көрсенебрәк әйтергә туры килә. Әлбәттә бу сезнең үзегез өчен генә, гаилә өчен, йөрәк өчен, күңел өчен генә түгел, бөтен халык өчен булган югалту ул искитәрлек зур, тирән яра һәм берни белән дә төзәлми торган, беркем дә бу урынны ала алмый торган һәм бу урынны беркем дә кабатлый алмый торган. Шуңа күрә Хайдар абый турында Аллаһ Тәгалә артык күрмәсен, без бүген сөйләргә тиешбездер. Бигрәк тә сезнең белән очрашуда мин инде бер бу яккарак яшьлек елларына кайтырмын, бер иҗат тирәләрендә бергә булырбыз Зөһрә апа. Әле шул Хайдар абый турында гына булган ераклыкка китмичә әйтәс киләсез, бигрәк тә зур эш башкарасыз. Һәр даим сез параллель рәвештә бөтен иҗатыгыз, гаиләгез, айратка, гаиләсенә, балаларга, аныкларга бердәй кирәкле булган өстенә шундый зур эш алып барасыз. Хайдар абыйның мирасын югалтмау, дәрәҗәсен саклау, бу мирасны буыннарга калдыру. Менә бу хакта әйтеп үтмәй мөмкин түгел. Мин үзем исән чакта аның иҗатын туплап, халыкка җиткерә алмыйча калсам, аннан соң аны кем эшләр? Аны эшләүче кеше үзе профессионал булырга тиеш, аңлап эшләргә тиеш.
Менә 2 китабы чыкты аның Китмә сандугач һәм тагында тулырак китап альбом булып Хайдар Бигичев дигән китабы чыкты. Мин 4 ел эшләдем ул китап өстендә, йокы күрмәдем. Һәр хәреф бер генә җирдә дә анда дөрессезлек юк. Менә хәзер инде быел Хайдарның бит хәзер 70 еллык юбилеена ярты ел калып бара. Хәзер ул кузгатылды инде бу мәсьәлә юбилейны уздыру. Хәзер менә шул китапны ансы татарча рус телле укучыларыбыз, рус милләте һәм башка рус телле милләтләр без укый алмыйбыз дип әйтәләр. Хайдар бит ул гомумән бөтен милләтләр өчен дә җырлады. Ул бит интернационал җырчы. Аның турында барсы да белергә тиеш. Әле киләчәктә инглиз теленә дә чыгарга да кирәк алабызда. Менә рус теленә тәрҗемә итү башладык. Культура министры Ирада Хафизяновна бик уңай карап бу эштә ярдәм итәргә булды. Моны эшләргә кирәк диде. Шушы кадәрле матур кичерешләрдә мин тын да алмый тыңлыйм. Зөһрә апа, шушындый хатирәләр, матур истәлекләр безнең яңартасыз күңелләребездә. Чын-чынында Алла ярдәм итсен, үзегез әйтмешли, шушы юнәлештә. Әмма шул вакытларда мин һаман уйланам, сез бына бергә булып киткәнсез. Аның бүгенге көндә, аның турында сөйләгәндә, аны үстергән әтигәне дә искә алмый булмый, килен булып төшкән чаклар. Килен булып төшкән чак ничек хәтердә? Хайдар бит ул Казан белән Мәскәү юлы арасында тимер юл белән барганда шул урталыкка урнашкан Сиргач ягы дигән җирдә шул төбәкнең җегете. Аларны инде безнең татарның мишәр өлеше, мишәрләр дип әйтәләр бит инде. Алар татар халкы бик күп төрле бит ул. Бик күп төрле. Кайсы гына төбәктә яшәсә дә аның тел аермалыгы да була. Һәр милләттә дә шулай. Аларда дагы үзенә бер төрле холык ягыннан әзрәк аерылып торалар. Нишкә күңел, моң ярату, телне ярату, кунакчыллык, бөтен татарга хас булган аларда да шул ук. Аларга килен булып төшкәч, мин Хайдар бик инде мин метр ярым гына, ул метрдан 84 сантиметр. Аның артыннанрак ышыкланыбрак йөридер. Әзрәк куркадыр мин алардан. Алар менә шундый тонда сөйләшәләр, ничектер усалрак сыман күренәләр. Әмма аларның күңел хәләтен аңларга кирәк икән. Тора бара мин аларның күңел хәләтен аңладым. Алар мине бик яхшы кабул иттеләр. Без бит башта концертлар белән кайткаладык. Алар минем җырлавымны бик яраттылар. Алар бик үз иттеләр мине. Халык бик тиз үз итте. Килен буларак инде, шулай ук инде мин килен булганда Зөһрә Сахабиева буларак билгеле идем. Студент чагымнан. Шуңа күрә теге Зөһрә Сахабиева килен булып төште дип, чиләкләрне сыйыр сарыган әзерләп торган кайна булмагандыр инде. Идәннәрне сары итеп кырып җибарга тиешле килен түгел инде бу. Безнең килен инде шундыйрак дип тә, шулайрак ул вакытта бит шундыйрак заман әзрәк сезнең яшьлеккә эләгеп калган. Безнең Хайдарның әнисе ул бик күркәм холыклы, йомшак фигылле, йомшак сөйләшә торган хатын иде, бик шибәр иде. Хайдар әнигә күбрәк ошаган. Ул миңа теген эшлә, моны эшлә дип бердә дөрфә рәвештә эндәшмәде бер вакыт. Мин үзем белеп, күреп эшкә катнаша идем. Мин аннан бик тәмле мишәр ягыша бәрәмәчләр пешерергә өйрәндем. Аларга мин зур бәлеш пешереп күрсәттем. Алар аңа ул як халкы шаккатты. Аларда андый юк. Аларда милли ризык ат итеннән, нәкъ менә ат итеннән сугым диләр алар аны. Ат итеннән сугым ите диләр. Шундый тәмле пәрәмәчләр пешерә беләләр алар. Менә яшәп кителгән, шуннан сезнең яшьлектә
Беренче бәби дөньяга килү, Айрат бит инде көтеп алган дип әйтергә мөмкин, чөнки ул беренче бала, бигрәк тә малай кеше булгач, Хәйдәр абыйның тагын бер яурынга булайда буе сыны бик кешене бик әйтеп җибәргән булгандыр. Бу бик бәхетле минутлар кичерелгәндер. Айратның беләбез хәзер инде 2 лет нәнәй Зөһрә апаны иткәне дә оныклар барында беләбез, белеп калсыннар безнең телевизор караучыларыбыз да. Айрат җырладымы бәлки чактан, нишләптер икътисад юлыннан, финанс юлыннан китеп барган. Айратның абсолютный слух. Ул минем белән гастрольләрдә җырды. Хәйдәр бит инде ир кешегә. Хәйдәрне мин сакларга тырыштым. Аның бит опера партиялары, драматик тенор төп партиялар җырлыйсы бар. Аңа бала калдырып китеп булмый. Үзем белән җәйләрне үзем белән ала идем. Без аны укыттык музыка мәктәбендә. Үзенең бәлки шул юлдан да китәр дип музыкаль белем бик кирәк кешегә. Ул бит менә аны, ул күренми генә, ул музыкаль белем алган кешенең аның күңеле башка була. Музыкаль белем бирдек, ә инде югары уку йортына кая барарга дигән мәсьәлә туып баскач, килеп баскач, шундый мәсьәлә Айрат Хәйдәр әйтте. Безнең илдә әле профессионаллар тиз генә кирәк булмаячак диде. Менә аннан соң ул гел ишетеп торды әтисенең сиретнәк булганча лучше булмаска. Бик булса гына, югары дәрәҗәдәге сәнгать кешесе булырлык булса гына китәргә ул юлдан. Уртача булса булып та тормаска, кирмәскә, бөтенләй ул юлга дийтер. Зөһрә апа, сезгә карыйм да табигатыгыз белән бик йомшак күңелле кешесез. Бик теләгәндә дә усал кайна булып булмыйдыр, шулаймы? Килен бар бит. Юк, мин кайнана була белмим. Юк. Миңа инде бигрәк тә үзләре бер-берләрен аңлап, бер-берләренә тугры булып аңлап яшәсәләр бер-берсен, миңа шуннан да зур бүләк юк. Инде дә әйтеп китми булмый, сез инде бала югалту хәсрәтендә кичереп өлгергән кеше. Айсылу хакында да берникадәр иштәс килә, менә шулай ук бит малайдан соң кыз туган, шундый матур исем кушкансыз. Ай, үзе сылу. Шундый авырлыкны да үтәргә туры килгән бит сезгә. Шулай бит. Хәйдәр белән без гомумән күп бала үстерәсебез килгән иде. Бу хезмәт белән булмый икән шул алай. Ярдәмчең кирәк, ярдәмчеләр кирәк. Берничә, берәү генә дә түгел аның өчен. Сәнгатькә дә хезмәт итеп, балалар да үстереп күп итеп. Кызыбыз шул 8 айда тәпи атлап йөрергә талпынганда инде шундый дәрәҗәгә җиткәч, инде кеше булгач дигәндәй прививкадан соң вафат булып китте. Менә бит сәбәп юктан уйламаган җирдән. Аллаһ Тәгалә саны икән инде. Минем гомумән сынаулардан тора. Аннан соң әле без Айсылуыбыздан соң мин тагын талпындым бәбәеп кайтырга. Исмәгыйлебез туды. Ансын инде операция белән алдылар, анда иң зур осложнение санала ул. Гастрольләрдә йөргәнлектәндер инде, предлежание плацента, үзем чак исән калып, бала исән туды да 8 генә сагать яшәде. Исмәгыйлебез дә бар әле безнең мәңгелектә. Хәйдәр бер үзе генә түгел дим инде. Зөһрә апа, бигрәк тә дулкынландырып берчә сыкландыра, берчә моңландыра торган тагын бер юнәлеш сез бигрәк тә диди күңелле, иман байлыгы белән шундый моңыгыз сугарылып килә. Соңгы елларда бигрәк тә бу күренә. Менә сез инде үзегез дә әйтеп киттегез, мөнәҗәтләр генә тыңлап, бик дини гаиләдә үскәнсез. Шулай бит инде. Бүгенге көнне сез безнең Башкортстаныбызда да бу яклап билгеле ихлас. Мәчетебезнең бик халык якын иткән, мәчетебезгә дә бик кунакчыл, мөнәсәбәтегез. Рәхмәт аларга зур. Алар үзләре дә бик сезне якын итеп чакырып торалар бит инде. Шуңа күрә ничәдер тапкырлар хаҗиядә булгансыз. Менә бу дин сезнең тормышыгызда, сезнең күңелегездә нинди урынны алып тора дисәм? Ул кичкенәдән әзерлек булган инде без. Мин Аллаһка шөкерләрне кылам, шөкер итәм. И Раббым, сиңа шөкер, мине Габделкуттус Сахабетдин улы белән Миңлегөл Зиннәтулла кызына бала итеп биргәнең өчен дип.
Мен хәзер шул кадәр нык аңлыйм аны, тора бара аңлыйсың. Башта бүтән әти-әни дә шулай дип уйлыйсың инде. Бигрәк алар пәйгамбәрбез өйрәткәнчә, Аллаһ кушканча яшәгәннәр икән. Тормышлар бит күз алдында инде. Алар безне кичкенәдән намазга бастырып өйрәттеләр. Әлбәттә, атеизм заманында укып булмады, сине вуздан чыгарган булырлар иде. Тулай торакта намаз укып канун күрсәң. Инде Аллаһ Тәгалә укылмый калганнары өчен безне гафу кылсын, ярлыкасын инде. Әмма күңелдә Аллаһка инану һәр вакыт яшәде. Тора бара инде тәҗрибә дә туплагач, ул үзеннән үзе килеп чыга менә, үзеннән үзе. Аңа планда курмаган буласың, концерт барышында үзеннән үзе килеп чыга. Минем дини рухи программаларым бар айрым. Минем тормышымда һәм үсешемдә ул бик зур роль уйный. Укыйм тиз-тиз күңелдән бер гаҗәеп сүрә Коръәннән, газаплар мәгънәви бер кул илән алынадыр җаннан. Иман белән бәхет сүзе, әгәр дә шу дәрәҗәдә яши белсәң, бер юлдан барган кебек миңа. Сез хәтта кыска гына гомер бергә яшәп калсагыз да Хәйдәр абый белән бәхет дигән сүзнең мәгънәсен шул кадәрлек нык аңлыйсыз кебек миңа, Зөһрә апа. Шуңа күрә шундый беренче очрашудан алып соңгы көненә кадәрлек бәхетле булдым Хәйдәр белән дип ниндидер язмаларда хәтта исбатлаганыгызны мин белешмәләрдән алдым. Шуңа күрә нәрсә ул бәхет дип безне тыңлаган яшьрәк буын, бәлки фәһем алырлык сүзләр ишеттерәсе килә сездән дисәк, һәм өлкәнрәк буын кешеләрен сезгә багып, әле тында алмый тыңлаучыларга сез шушы матур сорауга нәрсә дип җавап бирер идегез? Бәхет сүзенә аңа күп нәрсә сыя. Менә бу бәхет дип кенә әйтеп булмый. Сау сәламәт булуың бәхет. Файдалы белем ала алуың бәхет. Әткә-әнкәңә хөрмәт һәм тиешле ярдәмне күрсәтә алу бәхет. Гаиләң булу бәхет. Бер-береңне аңлап яшәү бәхет. Балалар үстерү ул кеше гомеренең иң бәхетле бер чоры. Менә бит ничек кенә булмасын, зур эстрадада да яшьләр арасында бигрәк, мин асын әйтеп тә тормыйм инде, бәхетле генә булган гаиләләр дә ниндидер хыянәт, бәлки бер-береңә ышанмау аркасында таркалып китүләр бар. Мондый аңлашылмаучылыкларда, ниндидер гайбәтләрдә, ниндидер ачы телләр аркасында килгән җилләр дә арагызга кермәдеме, Зөһрә апа? Гайбәтләргә дә калган чаклар, кайбер вакыт матур гына яшәгәннәрнең дә булмышларын бузып куя. Зифа, безнең турда халыкның сөйләми торган чагы да булмады. Без үзебез турында үзебез әллә ниләр ишетә идек. Бер тапкыр шулай Әлмәттән апа килде, ул кунып китте. Бер-ике көн һәм кайткач шалтырата. Сез аерылдыгызмы әллә ди? Мин әйтәм, апам, яңа гына булып киттең бит. Без дә булып киттең бит яңа гына. Менә Әлмәткә кайткач әйттеләр әле, менә ышандырырлык әйттеләр, аерылгансыз дип әйттеләр. Менә шулай безне инде аердылар да, куштылар да, менә шулай иттереп. Без кил игътибар үзәгендә булдык. Әле булса пиар дип әйтерләр иде. Пиар дип әйтерләр иде. Гайбәтне бит аны махсус та чыгаралар икән. Шулай да үпкәләшкән чаклар сирәк була идеме? Сирәк булганда да үпкәләшкәндә кем беренче килә торган иде? Менә халык өчен бик кызыклы бит, Зөһрә апа. Барыбер да теге әле әйткәннәр инде аның чынлап та кеше теленнән булганы, кеше кергән булган сүзләрдән. Гаилә эчендә бергә булмый. Шулай бит. Юк инде, ул бит саба шалтырамыйча тормый дип әйтәләр бит. Ул шулай кирәктер дә, ир белән хатын бит инде ул Абыз әдәмне яраткач, Аллаһ Тәгалә Хәйдәр әз генә үзеннән риза булып кайтмаса да, кара болыт кебек йөридер өйдә. Менә аңа эше ул теләгәнчә булырга тиеш иде.
Инде аның Һәм шул вакытта Зөһрә апа нишли иде? ул вакытта бер ничектән тынычландырып булмый. Ерактанракмы, читтәнрәк сабыргын. Әйе, сабыр гына, әйтәсең, сабыр гына. Ул сиңа ышанмый барбыр, аңа үз фикерем кадерле дидер ул, үз фикерем. Әмма минем сүзгә гел колак саладыр я. Шуңа буладыр инде әзрәк. Әмма көнләшү хакында булганы юк. Менә мин шул сорауны да Юк. биреп уңайсыз булса да биреп куясым килеп кенә тора иде. Көнләше икегезнең яктан да булмадымы? Бер-берегезгә карата. Мин үзем көнче кеше. Ну, сәбәп булса көнләшкән булыр идем. Сәбәпне димәк бик бирергә тырышмаган Хәйдәр абый шулаймы? Юк, мин Хәйдәргә яла ягалмыйм бит инде, күренеп торган сәбәп булмаганда. Әлбәттә, аның менә партнершылары, җырчылар Хәйдәр төп рольдә, Хәйдәр белән җырлыйлар иде. Әйтик, хатын-кызлар бар иде, оннар да, ниләр дә, җегетләр дә Хәйдәр труппаны тотып торды, дөресен әйткәндә, операда. Мин киресенчә, һәр спектакльне тыңларга тырышып өйдә булганда, инде бу югары ноталарны алсагына, яхшы гына булса, икесенеке дә ярар иде дип теләп утыра идем иштән. Берәрсә авырурак булса, аның өчен борчылып. Чөнки мин үз дөньяны беләм. Нинди авыр эш икәнен беләм. Ничек инде мин тагын көнләшеп, Хәйдәрнең нервысын ашарга тиеш. Мин гынахы булыр идем, алай булса. Хәйдәр абый турында әлбәттә гел яхшырак сүзләрне әйтәсе килә һәм менә Хәйдәр абыйда иң яхшы сыйфат дип Зөһрә апа кайсы сыйфатын әйтә алыр икән? Иң яхшы сыйфат. Хәйдәр ул бер кайчанда бер кемгә дә һич нинди явызлык теләми торган һәм явызлык эшләүгә, усаллык эшләүгә бара алмый торган кеше иде. Ул һәр вакыт ихлас иде. Менә бусы бер сыйфат. Һәр вакыт ул сәхнәдә бер төрле, тормышта бер төрле түгел иде ул. Тормышта да яши, сәхнәдә дә яшидер ул. Ул үзгәрмидер я. Ул кайберләрне ой артистлар бит тормышта име? Ул андый түгел иде. Ихласлык аның һәр вакыт күңелендә иде. Менә Зөһрә шушы сыйфатын өчен бигрәк танык ихтирам итәм дип кайсы сыйфатына Зөһрә апаның күбрәк истинлек бирде икән Хәйдәр абый? Ул аның күңелендә булгандыр инде. Без шул хәтле бер-беребезне макташып утырмыйдыр ик. Менә күңелебезне аңлыйдыр ик. Күз карашыбыз белән аңлыйдыр ик бер-беребезне. Ярып кына Нәрсә белән янганыбызны бер-беребезнең аңлыйдыр ик. Тоемлап тора идек. Бер-беребезне макташып утырганыбыз юк. Хезмәттәге уңышларыбыз белән сөенәбез, ул инде димәк мактарлык. Үткәннәргә кайтырга мөмкинчелек булса, Хәйдәр абый белән булган вакытның кайсы аралыгын кабатлар иде Зөһрә апа? Һәр мизгелен. Кайсы арасын гына. Һәр мизгеле бит аның безнең тормыш. Һәр мизгелен кабатлар иде. Искиткеч матур, мин танда алмыйм вакыт эчендә Зөһрә апа. Шушы хәтле матур хисләрегезгә истинлек биреп сөйләшәбез. Кызганычка каршы вакыт йөгерә, җил тизлегендә. Һәм инде ничек кенә булмасын, бу бик каты бәрелде, бу хәсрәт кайгы сезгә һәм халык озакка гына югалтыбрак торды иҗатта сезне сәхнәләрдән. Шуннан инде менә шул дин белән дә ныграк мавыгып, Зөһрәбез сабырлыгы белән шулай иттереп икенче төрлерәк яшәү рәвешендә булып китте бугай дип уйланучылар да булды ул вакытта. Һәм шушы аралыктан соң шул вакыт турында кыскача әйтеп үтсәгез иде. Һәм шул аралыктан соң хәзер инде мин тапшыру ахырында бигрәк тә югары пафоста, югарылыкта матур ноталар белән билгелисем килә. Бүген сез ике куллап яңадан иҗат көрәшендә, иҗат ялкынында, иҗат илһамында яшисез. Бүтән яклап, ул Хәйдәр абыйның мирасы яклап, ул үзегез менә күренеп тора, күп йөрисез, шалтыраткан сайын кайда сез өйдә юксыз. Сез бер кашан тик тормыйсыз. Әле тегендә чакырылу зур бәхет.
кирәк булу халыкка зур бәхет. Шулай. Әле монда чакырылу, сезне әле еракта көтеп торалар. Әле биредә, әле анда бездә дә республикада гел һәр даим чакырулар. Әйтергә кирәк, Туган тел каналында күптән түгел генә чакырып, халыкка сезне күрсәтте, сезне халыкка күрсәтте. Менә шушы матурлыклар белән тапшыруны ахырына якынлаштырганда, менә елмаю күбрәк калдырасы килә Зөһрә апаның йөзендә. Шушы ике тукталышны әйтеп үтик, Зөһрә апа. Без Фәрида апа белән дә бик дус идек. Фәрида апа Кудашева белән. Без аның белән шактый гына пароходларда очраштык. Уфа, Казан пароходларында. Болгар сәяхәтләрендә. Болгар сәяхәтләрендә Марат Шарипов оештыра торган. Ул миңа шулай Хайдар вафатыннан соң беренче очрашуларыбызда әйтте. Ул анды югалтудан соң яңадан күтәрелеп сәхнәгә менү бик авыр булды. Анда менәлмәскә дә мөмкин кеше диде. Бик авыр, аны күтәреп яңадан сәхнәгә менә алу бик зур эш, авыр эш дип әйтте. Чөнки ул аны башыннан кичергән кеше. Аны башыннан кичермәгән кеше ул кеше әйтә алмас иде. Хайдардан соң мин ничек шәш йолкып җылап утырудан түгел. Хәсрәт, олы зур хәсрәт, ул бетә торган да түгел. Ансына сабыр итәргә кирәк, сабыр итмичә булмый. Баланы аякка бастырырга, күтәрергә, укытырга кирәк иде. Мин гастрольләр вакытында, гастрольдә бик төрле хәлләр бар. 2 тапкыр зур аварияга юлыктым. Берсе менә үз төркемем белән йөргән вакытта, ә берсе Хайдар белән бергә. Баш мие селкенүләре алдым мин. Мин аларны ул вакытта яшьлек белән, тигезлек белән дигәндәй, аларны артык сизмәдем. Үтеп китте. Ә менә Хайдардан соң нигә мин вертикаль хәлдә тора алмыйм микән дип. Кешегә дә бит миңа гына түгел килми хәсрәт миңа гына килми, күпләргә килә. Кешеләр йөреп китәләр, нигә мин вертикаль хәлдә тора алмыйм микән дип баш ватадырым. Бәләкәй генә шыңлау, телефон шелтерәүдә мигә килеп бәрелгән кебек, шул кадәр авыр. Телефоннан нардан да мине тыйдылар. Чөнки миндә таптылар текшерүләрдән соң сосудистые изменения, баш миендә сосудистые үзгәрешләр. Мин аны уйладым, әллә мин әйтәм, бу соң эмоциональ хәлдәме? Юк, сез ди баш мие селкенүләре кичергәнсез. Менә шул мине тоткарлады. Мин эшләп киткән булсам, кеше арасында аралашкан булсам, миңа җиңелрәк булган булыр иде. Миңа үзем белән генә калырга туры килде. Менә шул үзеңне җиңәргә туры килде. Бүтән ансы иң авыры. Иң зур ихтыяр кеше. Иң зур ихтыяр кеше. Аннары, мин ничек дип, 3 елга якын сәхнәгә чыга алмадым. Миңа яңадан кешеләр белән аралашырга өйрәнергә туры килде. Елмаерга өйрәнергә туры килде. Миңа гомумән яңадан яшәргә өйрәнергә туры килде. Бүген инде Зөһрә Сахабиева үзе белән, эчке кичерешләре белән килешәме? Килешеп яшиме? Канәгатьме? Эшләр бик күп әле, өлгерә алмыйм. Өлгерә алмыйм, элеккегә караганда күбрәк эшем. Эшләр бик күп. Аллаһ Тәала гомер бирсә, иншалла шуларны эшләргә язсын. Мин бик күп халык җырларым язылмаган әле. Әле үземнең репертуарымнан бик әзелешенгә дисклар дип чыгардым. Башта Хайдарныкын чыгарыйм дип тырыштым. Эшем бик күп әле минем. Зөһрә апа, без яраткан Зөһрә Сахабиеваның киләчәгенә Зөһрә апа үзе нинди теләкләргә калыр иде икән? Хайдар белән безнең балаларыбыз аша Аллаһ Тәгалә без насип итеп, сау-сәламәт нәсел дәвам итеп, кыямәт көненә кадәр чын мөселман нәсел дәвам итсә иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, аңлавыгызча, Зөһрә апа белән тапшырулар циклы оештырсаң да, атналар буе сызылырга мөмкин. Чөнки дә аны тыңлап туйгысыз, җырларын моңын гына түгел, эчке халәтен,
эчке кечирешләренең мин әле бүген үзендә кунакта булып, эштән беренә дә кагылып үтәлмәдем кебек. Әмма байып кайтырмын дип уйлыймын. Һәм сез дә шулай бик канәгать калгансыздыр бу очрашудан дип, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы үз ишекләрен яба дип ишеттерәмен. Әйтәсе фикерләрем үзенә зур рәхмәт һәм сәламәтлек теләп, үзе җырлаган җыр юллары белән. Саубуллашу җыры бар иде Зөһрә апа, сезнең бик матур итеп башкарып, халыкка якын булып киткән, анда шундый фикерләр. Барыр юлым иркен, басу кырлар аша үтә, анда мине янар чәчәк булып өмет көтә. Халык йөрәге аша, халык күңеле ашап үткән юл. Бер юл түгел, ике юл, бергә килгән моң юлы, Зөһрә юлы, Хәйдәр юлы. Ул юл әле озак парлап барачак. Безгә кирәк булган Зөһрә апаның җирдән барган моң юлы. Икенчесе ул күктән барган Хәйдәр абый бигишек юлы. Бергә булыйк. Күришкәнгә.